Hayırlı kеш sizden onklar шығарылышын қарайсы студияда Ольна Хисматтулина. Бүгінгі күннің түп темалары. Хауа тұрышы нашарлану автобус һәм авиарейсларны вақытлыша туктатырга мәҗбүр итте. Россия буенча фатирларда һәм туракиртларда газ җайланмаларын тикшерәләр. Шәһәрдәшләр нинди кагыйдәләрне боза, Гүзәл Шиһапова ачыклады. Bir yıl içinde 1000-дән артык ялган хәбәр. Шәһәрдә янгынга каршы сигнал бирү җайланмалары софтан чыккан. Шәһәрара автобуслар йөрми, балалар белән транспортта юлга чыгу тыела. Бүген Татарстанның барлык шәһәр һәм район башлыклары шундый телеграммалар алды. Барысына да бозлы яңгыр сәбәпче. Явым-төшем иртән Казанда башланса, төш вакытында Чаллыга да килеп җитте. Әле иртән һава торышы юлда йөрүчеләр өчен уңайлы иде. Инде төш вакытында юллар без белән капланды. Балалар мәктәптән көчкә кайтып җитте. Тукталышларда басып торганда да автобус астына эләгү ихтималы зур иде. Невозможно идти, просто скользко, все люди падают. Очень травмоопасная погода. Ну, скользко очень. Только вот такие трудности. С бани еду, просто это вообще... Я не знаю, когда на автобус сесть. Мондый һава торышы булганда иң яхшысы өйдә утыру, аяк астына карап йөрергә, кулларны кесәгә тыкмаска кирәк ди травматологлар. Бүген машина йөртүчеләргә дә җиңел булмады. Шәһәр урамнарында һәм проспектларында 80 һәлакәт теркәлде. И в связи с этими погодными условиями нам пришлось столкнуться. То есть машину Гладу Калины закрутило, и чтобы мне не выезжать на правую сторону, совершать с автобусами, с газелями столкновение, пришлось врезаться вот в эту машину, столкнуться. Яңа шәһәр ягына таба хәрәкәт итүче Ford Focus автомобиле Тынычлык проспектындагы киттәне җимерә. Шул рәвешле машина юлның икенче ягына кадәр чыга. Мондый һәлакәтләр булмасын өчен шәһәрара рейсларның 90%-ын кичектерделәр. Автовокзал кассаларында билетларны яңадан кайтардылар. На все рейсы отменены. Продажа билетов приостановились в связи с погодными условиями. А что делать людям, которые купили уже билеты? Они сдают билеты или переносят на завтра. Һава торышы аркасында авиарейсларда кичектерелде. Бигеш аэропортында боз катламы хасил булмасын өчен полосаларына, самолетларны реагентлар, махсус сыекчалар белән эшкәрттеләр. Мәскәүдә дә төнлә бозлы яңгыр вәгъдә иткәннәр. Ил башкаласыннан рейслар сынга калачак. ЮХИДИ инспекторлар да шәһәрдәшләрне сак булырга чакыра. В связи с ухудшением погодных условий просим водителей строго соблюдать правила дорожного движения, соблюдать скоростной режим, безопасную дистанцию до впереди движущегося транспортного средства, также быть особо внимательным при приближении к нерегулярным пешеходным переходам. Вообще без крайней необходимости не садиться за руль автомобиля, а воспользоваться услугами общественного транспорта. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы кисәтә, алдағы көннәрдә республика юлларында көчле бозлавык булуы көтелә. Боз һәм кар явуы да ихтимал, зур юлларга чыгудан тыелып торырга киңәш итәләр. Көнкүреш газы чыгуның тагын бер очрагы теркәлде. Бу юлы Казанда 4 кешедән торган гаилә газ белән агуланды бәхеткә, аларга зыян килмәгән. Зәңгәр ягулык аркасында теркәлгән бәхетсезлек очраклары арта. Владимир Путин кушуы буенча 29 ноябрьгә кадәр илдә газ җайланмаларын тикшерәләр. Чаллыда да махсус төркемнәр оештырылды. Аларга газ хезмәткәрләре, коткаручылар керә. Бүген рейдка безнең иҗат төркеме дә кушылды. 28-нче комплекста яшәүче Ират газны үзе тоташтырган. Аны 16 ел элек коммуналь хезмәтләр өчен түләмәгәнгә зәңгәр ягулыктан мәхрүм иткәннәр. Кемнеңдер уңайлыклардан файдаланырга теләве башкалар өчен куркыныч. Ялгыш хәрәкәт җитә. 5 хатлы йортта бөтен шәһәргә ишетерлек шартлау яңгырарга мөмкин. Это самовольное подключение. Люди пользовались газом без контрольного крана. Мы сейчас их обварили на сварку. Придет он в Горгаз, 51-й комплекс, и будет оформляться как положено. И сделать ему перерасчет за все года, которые он не платил за газ. Чаллыда 10 июльдә 50-нче комплекста булган шартлау да акылга өйрәтмәгән. 2-нче подъездда яшәүчеләр үз фатирларын гаилә, шәһәр һәм хәйрия акчасы исәбенә төзекләндерде. Шуңа да карамастан шәһәрдәшләр искергән плитәләрен ташламый, көнкүреш җайланмаларын куллану кагыйдәләрен бозалар. Кызганыч, мондый очраклар еш күзәтелә. Размещение плит должно быть сделано таким образом, чтобы до окружающих предметов от газовой плиты должно быть 20 сантиметров по горизонтали, по вертикали 70 сантиметров. Соответственно, над газовыми плитами запрещено сушить какие-либо горючие материалы. Быел Чаллыда куллану кагыйдәләрен үтәмәгән өчен 53 абонентны газдан айырганнар. Алар арасында түләмәүчеләр дә бар. Вентиляциягә киртә тудыручылар да җитәрлек. По вентиляции у вас есть вот замечания какие-то? Вот
все-таки большинство проверили. Вентканалы, мы знаем сегодня, окна у всех пластиковые, доступ практически воздухообмен идет тяжелый. Как это вот, если вы фиксируете или нет такие случаи, они есть? Очень плотные оконные проемы с пластиками и вот это вот все естественные вентиляционные каналы, некоторые жители их закрывают специальными, как уж это, принудительная вытяжка. Шаллыгаз оешмасы 177 мең абонентка хезмәт күрсәтә. График буенча ел дәвамында барысында йөреп чыгарга кирәк. План 80%ка үтәлгән инде. Хәзер рейд кысаларында элек ишек ачмаучылар янына йөриләр. Белгечләрне өйгә кертергә ашкынып тормыйлар. Коммуналь хезмәтләр өчен бурыч җыючылар бигрәк тә. Әмма бу юлы акча сорамаячаклар. Рейдның төп максаты куркынычсызлыкны тәэмин итү. Шулай да ишек ачар алдыннан таныклык сорарга кирәк. Газ хезмәткәрләре үзләре белән һәрвакыт ачык зәңгәр төсле документ йөртә. Газ җайланмаларының төзек булмавын сизгән очракта кичекмәсән 04 номеры буенча шалтыратырга кирәк. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Янгын сөндірушілер быйыл 1000 тапқыр ялган шоқырлар буенча барган. Білім беру һәм сәламәтлек саклау объектлары рекорд қойған. Эш шунда автомат сигнал тапшыру датчиклары начар эшли. Үтәле җил булса да, алар кычкыра башлый. Түрәләр аларны төзекләндерергә акча эзләгән арада янгын сөндерүчеләр һәр очрак буенча чакыруга бара. Ел дәвамында алар бу максатларга 7 тонна ягулык әрәм иткән. Әлеге проблема нәрсәсе белән куркыныч, шишелеше бармы? Гүзәл Шихапова ачыклады. Салават күпере бакчасында мондый хәбәр итүче җайланмалар саны 174. Балалар тревога сигналын 22 тапкыр ишеткән. Янгын сөндерүчеләр дә нәкъ шул хәтле килгән. Алар бер тавышында игътибарсыз калдырмый. Даже во время сна детей бывает иногда срабатывает, и сигнализация кричит, все просыпаются, дети. Срабатывает, ну у нас уже устарела, во-первых, вся эта система. И срабатывает даже вот хлопнет дверь сильно, на сквозняк, или там этот... Ну, бывает, вот даже сами не понимаем, из-за чего это бывает сработка. Вот идешь вроде в коридоре, нигде ничего не было, а она загорается и начинает. Датчиклар кул чапсаң да инструментлар тавышына да эшли. 32-нче мәктәпкә капиталь төзекләндерү вакытында янгын сөндерүчеләр 32 тапкыр килгән. Автоматлаштырылган хәбәр итү җайланмалары 172 объектта эшләми. Мәктәпләр рекорд куя. Димәк, күпләп балалар булган урында янгын куркынычсызлыгы тәэмин ителми. Иң куркынычы датчиклар янгын турында хәбәр итеп кычкырса, аны чынга алмаска мөмкиннәр. Шуңа күрә янгын сөндерүчеләр һәр сигнал тавышына килә. Были случаи, когда действительно тот дежурный, который говорит, что у нас все нормально, а приезжая на место, мы выявляем возгорание. Проблемалы объектларда барлык хәбәр итү җайланмаларын алмаштыру өчен 161 миллион сум кирәк. Төзекләндерүгә 31 миллион да җитә. Әмма берничә ел дәвамында Финанслар министрлыгы бу чыгымнарны хупламый. Хәзер исә бернигә карамыйча бюджеттан акча табарга булдылар. Мы сядем отдельно, будем выполнять. Однозначно. Где-то пускай крышу, отмостку где-то не сделаем, но пожарную сигнализацию в первую очередь будем делать. Значит так. Для начала я предлагаю директоров вот этих детских садов и школ тоже наказать. У них тоже деньги есть. Барлык белем бирү учреждениеларда сигнал бирү җайланмаларына хезмәт күрсәтүче оешмалар белән килешү төзегән. Әмма документта хаталарны төзәтүгә бирелгән вакыт күрсәтелмәгән. Регламент буенча 4 сәгать кирәк. Башкарма комитеты җитәкчесе килешүләрне тәртипкә китерер өчен 1 ай вакыт бирде. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Онкология белән авыручыларга бушлай ярдәм. Беренче тапкыр шәһәрдә күкрәкләрне бушлай тикшерәчәкләр. Тиздән яман шеш белән авыручылар өчен бушлай психологик ярдәм күрсәтеләчәк. Вакытында белсәң, бу чирне дәвалап була ди белгечләр. Вот это будет самая большая комната. Здесь будут именно проводиться групповые занятия, групповые школы пациентов, встречи врачей с пациентами. Онкология белән авыручыларга ярдәм итү үзәгендә төзекләндерү эшләре тәмамланып килә. 27-нче комплекстагы бу бинаны башкарма комитет Рак Победим оешмасына 2 ел элек тапшырды. Хәзер эшен тәртипкә китерәсе һәм җиһазлар китерәсе генә калган. Барлык эшләр дә ел азагына тәмамланырга тиеш. Үзәккә яман шеш белән авыручылар, аларның туганнары, әлеге чирне җиңүчеләр килергә мөмкин. Сәламәт шәһәрдәшләр өчен дә профилактика максатында мәгълүмат әзерләгәннәр. Конечно, это непростой диагноз. Конечно, человек испытывает и страх, и может замкнуться в себе, даже, может быть, если нет у него веры в излечение, он, конечно, может вообще даже не пойти на лечение. К сожалению, есть такие случаи. Но вот если профессионалы будут им оказывать психологическую помощь,
то человек настроится на это лечение. Моңа кадәр Рак Победим оешмасы аурулар белән очрашуларны үзәк китапханәдә уздырган. Мондый чаралар өчен аерым бина кирәк ди оештыручылар. Яманшыш белән авыручылар саны ел сайын арта бара. Чаллы Россия буенча лидерлар рәтендә. Иң еш очрый торган чир күкрәк бизе Яманшышы. Бу якшәмбедә шәһәрдәге һәр хатын-кыз бушлай тикшерү уза ала. В рамках акции у наших женщин, у наших челнинок будет возможность получить бесплатную консультацию у лучших врачей-онкологов Республиканской онкологической службы, а также при необходимости получить талон на прохождение маммографического исследования и УЗИ-исследования. Также все бесплатно. Акция 13 ноябрьдә торговый квартал сәүдә үзәгендә узачак. Белгечләр иртәнге 10-нан кичке 4-кә кадәр эшли. Барлыгы 1000-гә якын хатын-кызны кабул итәргә ниятлиләр. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Келесі елларда халыкара сукырлар көне шул уңайдан күрмәүче шәһәрдәшләр үз көчләре белән әзерләнгән концерт программасына чакыра. Чара 13 ноябрьдә көндезге сәгать 1-дә энергетик мәдәният сараенда узачак. Мин Алина Хисматуллина сезгә күңелле яллар теләп сау булашам. Сак булыгыз, юлларда бозлавык. За покупками спешите, в Эссен скидки получите. Кофе Nescafe Gold 95 граммов всего 149 рублей. Ветчина экстра вареная, челный бройлер 169 рублей за 700 граммов. Акция действует с 8 по 14 ноября в гипермаркете Эссен. 28 ноября, ДК КамАЗ, 19:00. Игорь Лифанов. Комедии «Ловушка для симпатичного мужчины». 37 тысяч? Крылатый. Вот где сказочная выгода. Квартиры в Крылатом. Звоните. 12 ноября с 9:30 до 19:00 обувная фабрика города Киров принимает обувь на ремонт любой сложности в торговом центре «Арзан», цокольный этаж.